Это вот блин биге бастыгы мустах автосколатан администрацияны бисеппет онан тон салгы мааран эппет бизнес инкубатор бүтүн бүгүн бияха арылан капсия битен трона яны петона баста и kurashchiliklar mahallasida boskulatovundan кыртык капсиян саптым Төгүннән бизнес инкубатор беш школа директорынчы 17 халлахарлыгда бу камсахны бияка эстетический метод белек учуталара жарыктаналар технология изо оны кургокта начальник класстан хагалан кружоктырдылар ол курду бихолор бу илинен арас оңтурмалар истенелер байылар огрунан тихеллер кылынан оны итилелеринен кинер арас улуска ытылар республикага ытылар выставкаларга олимпиадаларга конференцияларга каттанар сүддән басылыктыр улустагы республиканский выставкаларга бастаки месте боланар булырын алма серкен байтан отуттын жала сертификатын битира оннан чыгы семья классыпыт онан бихиге тон окулар бутугар мүйөтү ыларга үйрөтөбүт быйыл 32 килограмм мүйөтүлдүгүт булырын боллагына ол мүйөтүнөн окулар бутугар апитерапия камыт эбдербит Маны тагынан тон бу бизнес инкубатор биеха солдата Лариса Ивановна ген учуталбыт ыта индивидуальный проекттен неделяга 2 тыллар онус оны 11 класстарга частахпыт онна основа предпринимательской деятельности үйрөтер оны тон 11 бүтөрөр болор белере раз бизнес проекттер ген сүреннер көмүскүлдер Оларбы условия терьямет бихиги школа бутер 2 кабинет оңорбут ол кабинетка оларбут раз закаханан книга изданиялары бечәттиләр. Футболкалары бечәттиләр. Быелгаттан булаттан баттак кирергә үйрәтергә туспафас белемне әйтеп, оннан оглар мохтарын кәлбит төрөпүттер, леҗиттар, атылыгаларга анаммыт, бәбит туспа полка олбот. Бу үйрәккә отон 2 ел үйрәнмит оглар бу сихиләхтер, оннан быел Кастанын суперзиденттан алтого ортоны үдүк өрәк киреннәр билген коракатон студент атын сүгәнне үренә ачалар. Дөрнәтә бу бастыгы мустав автоскотын үрнәчләр бихә эрген юга сылай кыттылар, сылай дегелле үчү көдүләхтер, оннан тан оглыбыт намнос колны быйыл битәләр, онна студент атын сүгәнне билген аны студент эгетер бизнес сообществоны директор дигән. Курымнага оборудованияны битта 2 тәнтинләрнән бу бинаны тогын тагын. Бу үлеләрен кайсыган кайдак методический нема булган металларын биге эрген кескеле бастыкы нибәрдә шунда бутыгар атланып агарын. Канатланыр ди бу лахатна камилю катырган җитегәр бичек кини бәһәдән маганнарыгар онна бу җа аты эрген кескеле